Гыйракның төньягындагы Мосул шәһәрендә барган бәрелешләрдән кешеләр күпләп качып китү сәбәпле Дохук вилаяте чикләрендәге тикшерү капкалары янында машина чиратлары тезелде. Гыйракның икенче иң зур шәһәре Мосулны Әл-Каидага бәйле сугышчылар контрольгә алгач, кешеләр аннан күпләп китә башлады. Аларның кайберләре исламчы сугышчыларның репрессияләреннән куркуларын әйтсә, икенчеләре Гыйрак һава көчләренең шәһәрне утка тотуыннан куркуларын белдерә. Гыйракның Рамади шәһәре базары һава һөҗүмендә утка тотылды. Гыйрак хәрби һава көчләре 9 июнь көнне базар тирәсендә җыелган дип шикләнелгән Әл-Каида сугышчыларын Анбар губернаторы офисына якын китермәс өчен ут ачты. Шәһәр читендә ягулык саклагычларына ут капты, аларга ислам сугышчылары ут төрткән дип фаразлана. Анбарда террорга каршы чара гыйнвар аеннан бирле бара. Пакистанның Караши халыкара һава аланындагы иминлек күнегүләре бинасына кораллы кешеләр ут ачты. Бер көн элегрәк кенә һава аланында кораллы төркем һөҗүмендә 35 кеше һәлак булган иде. Бүгенге һөҗүмгә иминлек көчләре каршылык күрсәтте. Корбаннар булуы турында әйтелми. Бу һөҗүмнәр өчен җаваплылыкны Пакистандагы Талибан үз өстенә алды. Мәскәү шәһәр башлыгы офисы каршында медицина хезмәткәрләре дәүләт фатирларын кире кайтару турындагы яңа канунга каршы урам җыен уздырды. Аңа караганда эш урыннарыннан киткән табибларның моннан соң дәүләт биргән торакны бушатулары соралачак. Моңарчы 10 ел эчендә табиблар андый фатирларны хосусыйлаштыра ала иде. Кыргызстанда милләтара низак нәтиҗәсендә чыккан бәрелешләрнең 4 еллыгы искә алынды. Аналарның күз яшьләре исемле һәйкәл янында язмышлары әле дә билгесез булган 28 кеше истәлегенә такта куелды. Ош шәһәрендә кыргызлар белән үзбәкләр арасында чыккан бәрелешләрдә 500 кеше һәлак булды яки хәбәрсез югалды. Канлы вакыйгалар 2010 елның 10 июненнән алып 16-сына кадәр барды. Алмаз, без кайсы вакытта килсек тагы, өйебезне тең бөлешеп Пакистанның төньягындагы Пешавар шәһәрендә журналистлар телевидение челтәренең ябылуына ризасызлык йөзеннән чатырларда кунды. Илнең мәгълүмат чараларын күзәтүче идарә телевидение челтәрен 15 көнгә ябарга һәм $1 миллион штраф түләтергә дигән карар чыгарган. Әлеге канал Пакистанның күзләү хезмәтләренең ачуын чыгарды. Узган айда халык яраткан телевидение алып баручысы Хамид Мирга һөҗүмгә күзләү хезмәтләренең катнашы булуына дәлилләр бар дип сөйләде алар. Мирга 6 тапкыр атылган, бүгенге көндә ул хастаханәдә. Казакстанның финанс полициясе Астанада урнашкан хакимияткә оппозициядәге телевидение каналы бинасында тентү оештырып, барлык техник җиһазларны алып китте. Рәсмиләр интернетта эшләүче әлеге каналны тикшерүнең сәбәбен әйтүдән баш тарта. Әфганстан саклану министрлыгы журналистларга илнең хәрби һава көчләре бернинди дә дәресләр алмый дип белдерде. Декабрь аенда НАТО һәм АКШ җитәкчелегендәге гаскәрләр илдән чыгып киткәч, вазгыять бик катлаулы булачак, диде Әфган хәрби һава көчләре җитәкчелеге.